Сәлем дуслар, бүгін біз Россияның ең зор үлкен музейларының бірсінде, Татарстан Республикасының Милли музейінде. Музей қонақ сарайы гостиный дворда орнашқан, һәм дуслар бу бина өзі де тарихи истәлек болып санала. Татарстан Республикасының Милли музейі 1895 елның 5 апрелінде ашыла. Демек, быйыл музейға 125 ел. Милли музейінің Қазанда 12 районларда 2 филиалы бар. Әберіде біз республикабызның һәр районның гербі белән таныша алабыз. Музей ашылуға археолог, тарихчы, коллекционер Андрей Лихачев зур өлеш кертә. Һәм бүген дә Лихачевның шәхси әйберләре музейда саклана. Музейда туган як табигаты һәм халкыбызның тарихы белән танышып була. Хәзер без Татарстанның борынгы тарихын чагылдыручы залда. Борынгы кешеләр балыкчылык, аучылык, игенчелек, һөнәрчелек белән шөгыльләнгәннәр. Тугыз 22 елда Бөек Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителә. Һәм шуннан соң йортлар 2 бүлмәгә, хатын-кызлар һәм ир-атлар бүлмәсенә бүленә башлый. Бу залда Бөек Болгар һәм Алтын Орда чорларына кагылышлы экспонатлар саклана. Дуслар, сәяхәтебезне киләсе атнада дәвам итәрбез. Бүгенгә сау булыгыз, туган як тарихын өйрәнегез. Татарстанның Милли музейы буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәтерләсәгез, музей 1895 елның 5 апрелендә ачыла, һәм быел аңа 125 ел. Дуслар, музейның бу залында біз 18 гасыр белән таныша алабыз. Мен 1767 елда Екатерина II Казанга килә, һәм аның каретасы бүген дә музейда саклана. Каретага утырып карыйсыгыз килсә, Бауман урамына барыгыз, анда аның күчермәсе саклана.